Исен Мусыз Турдан Туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгел Бадрединова бүгін программада. Татарстан шиге қоя кеткен. Не ешін ол документта көрінмей? Самое главное, что люди страдают от этого. Тіркеу палатысында тағын ненде проблемаларыны көтерділер. Гүзел Әлімова тыңлады. Сират көпіріне тең бұзлы юллар. Исен қалсан, рахмет. Исен сауыға қайтып жетсін. Вазгиятна Руслан Хсудинов иренді. Фон йортларында үміт жатқысы қабынды. Инвестор бүгін кірді 5-ші дом бұл. Олар қойшын тапшырылашақ, бұлар қоқында тұлырақ. Яз Рахман. Женжаллы йорт. Шмекерлер білен тұрак кооперативы рейсі орасында низақ суғышларда кетіріп шығара. Деньги получить не удалось у этой гражданки Камалидинов. Шмекерлеріне де кооператив жетекшісінде Перюте Мәжитова тыңлады. Бүлекке мұнша милігі бүгін ғымым Россия Халық фронты бәкелері илінің инши статы бәклерін иғлан етті. Ешіл милік бізге дәлігі шек Татарстанны олар өмәлерді актив қотнашқан, шүпшар ұрынарын жейштіріған, табиғатны сақлауға кірткен үліші үшін белгілі бүтті. Бүлекні президентқа почта аша шибері шеклер, әміне пышырақ түбек бошлықлары сібіркі солынған почта олашақ. Халық фронты форумында бүгін Владимир Путин шығыш ясады. Ол нинди мәселелерге иғтибарын юнәлтті, хәм татарстанлылар ни сұрай? Бірінші репортаж. Жиында қатнашушыларына міне шундай ілме тоқта қоршала. Онда изге ішлер тіркелген, әркім өз тілегінде язып қолдыра. Туған яққа мәхәббәтті аңлатырған мүмкін. Оны ЕФ вәкілері башлаған генерал Уборка проекті әне шундайлардан. Олар мақсус интерактив тоқта болдыра. Әннан қорап, пайда шүплік барлығын ашықларға мүмкін. Татарстанда 11 ай ішінде 553 законсыз чүпліклер табылды. Қазіргі вақытта шулардан 416-сы бітірілді. Мұндай үжетлік үшін Татарстан хұш ислі миллік білен бүлекленешек шистолық білгісі боларақ. Әміне үшіні тиешінші ұйыштыра алмаған тібеклерге сібір көлеге. Форум Мәскеуде 2 күн дәвам етті. Әмі сөз мұнда экология тұрындағына бармай. Ел сайын алышынырға тиеш болмаған оқу дәрісліклері тұрында сілештік. Бұйын әлішті қой бір мақсатларға еріштік енді. Ел бойынша бүгін ең кескін тұрған мәселелерінің бірсі ілішлеп оқша кірті фатир ала алмайша алданушылар. Форумда қатнашушылар жәмәғатшілік контролін орттырға тәғдім. Ежемесячно мы должны получать информацию из налоговых органов относительно. Ой сайын салым органларынан мәгілімет алып тұрырға тиеш. Онда салым дисциплинасының үтеліші салымлардың күшуі тұрында. Егер де барсында тәртіпте екен, демек іш дұрыс юнәлішті бара деген сөз. Мұнда көтерілген һәр сұрау ғади халыққа қағыла өз ішлерінің нәтижесін ОНФ-шылар Владимир Путинға да жеткірді. Президент исе оларына мұннан соң да актив боларға шақырды. Нам еще очень многое предстоит сделать, прежде всего ради благополучия граждан. Для того, чтобы преодолеть бедность и неравенство. А уровень этих проблем еще, к сожалению, пока очень высок. Мы должны достойно ответить на судьбоносные исторические вызовы. Гузель Алимова, Диня Газалиева, Виталий Лукьянов, Александр Ярошов, Марат Закиров, Йоңағасыр каналы. Ил көлемінде кескін тұрған үлішілі кіртімшілер мәселесі Татарстанда шешіле башлады. Әйтек фон йортларында 5 елға сұзылған тізіліш алдағы 2 елда тәмамланырға мүмкін. Бүгін дәулет тырышылығы білен үлішілі бақша кіртушілерге ердәм ету мақсатынан түрлі шаралар табыла. Бізні орнынан қозғатырға нәрсе ердәм еткен Нияз Рахман көріп қайтты. Здравствуйте, зайти можно? Квартиру свою посмотреть. Қозанның зұр урамында бір бөлмелі фатирға ақшаны Леонид Фоминых толысынша 2012 жылда кірткен. Ол уақыттан соң екі баласы туа, ипотекаға башқа фатир сатып ала, әмінде биылға қадар тұрмыш тоқтап тұра. В доме есть определенные активы. Йортының өз активлары бар. Бұл яқынша 130 миллион сум тиресі маңа тұрақ болмаған биналар кірес өз машина қойы орынлары подвалар хақында. Өлішіліп ақша күртішілерін аларына квадратметрін 5 мыңнан сатып ала. Хазір есімінде шұл рәуішлі іш башланды. Берді түзіліш материаллары көріне құйма тұталар, йортта түзішілер ішілей. Ұзақ уақыт тынлық тұрған фон йортларында қазір нихаят қаракат башланды. Міне бұл йортқа істәніқла бұйылың сентябр айында ішке кірешелер фазлара қарағанда ол 2020 жылға тәмәм тапшырылырға тиеш. Герче фон йортларының түрлісі түрлі қалда біреулерінде енді кіші тұрса екіншілеріне әлі жылылық қына кіртілі, үшіншілері түзілі. Ораларында негіз толыңын қаттәлі проекті болмағаннары да бар. Е-блогын еңайылға қатығыз давайды да біз. Г-блогы бірінші кварталда бола, бірінші дом бойынша. Бешінші домны, мұна о бешінші дом, 102 квартир боламында. Оны сдавайды да біз бірінші кварталда, екінші елін бірінші кварталда.
Икенче дом нашли ваша, тоже бик зур дом. Ищенче дом нын проекты нашли без. Фон юртларына хазыр инвестор келген. Әлбәттә, уңышлы эшләү өчен аларга дәүләт җир бирә. Бары тик шулар эшле генә өлешле бакча кертүчеләрне коткарып булачак диләр. Россия Дәүләт Думасы депутаты Александр Сидякин бүген законнарга үзгәреш кертеләде. Требование, чтобы счет, на который собираются деньги дольщиков. Төзелеш эшләре алып баручы һәм акча кертеп анда катнашучыларның исәп-хисап счетлары бер үк банкта булырга тиеш. Оешманың устав капиталы да моннан тыш акча кертелгән икән, алар бары тик шул объектка гына тотылачак. Алар буялган акчалар дип атала, ягъни бу финанслар башка кирәк-яракка берничек тә сарыф ителә алмый. Иң мөһиме хәзер фон йортларына өлешле акча кертүчеләрдә өмет бар. Алар соңарып булса да фатирлы булачак. Ә симфония комплексында башкачларын киләсе атнада ук ала башлаячаклар. Чиратта МЧС йортлары. Нияз Рахман, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Татарстанның шиге қоя кеткендігі ауыл документтарда көрінмей, Росреестрның еллық коллегиясында бүгін шул проблеманы көтерділер. Ғайыпты муниципалитетлардан көрелер, республика ауылларының хәр унысындағына шик бар. Зан салынмаудан кім зиян көре, хәм бұл үшіне қойсы ұйышма башқарға тиеш. Гүзәл Әлімова шықлады. Наверное, вот здесь есть граница. Ауылда яшәүчеләрнең яшы карты тракпунктның шигін белә, тек бу сүздәгенә гамәлдә бөтенләй башкача. Республикада барлыгы 3000-нән артык ауыл, хәзер шуның бары тек 368-нең генә шиге билгеләнгән, ягъни 12%-ның. Калган 88% кайда башлана да, кайда тәмамлана, документ нигезендә бөтенләй ачыкланмаган. Нәтиҗәдә республика шигедә билгесез картада Татарстан белән Ульяновск өлкәсе территорияларын күрсәтәләр. Уртада актыс белән бушлык билгеләнгән, ягъни бу җирләр кагъздә кемнеке икәнлеге билгесез, реестрга кертелмәгән. Здесь нужна хозяйская рука, хозяин должен понимать. Мында хужа кулы кирәк. Торак пунктның шиге билгеле булса, тәртип урнаштырылыр иде. Хәзер реестрга кертелмәгән мәйданнардан җир салымы түләмиләр. Аннан файдаланырга теләүчеләр дә кемгә мөрәҗәгать итәргә белмәй. Документ артыннан йөреп орый. Торак пунктлар шиген билгеләү проблемасы хакында инде узган елда сөйләшкәннәр иде. Тихоман алга китеш кенә бик сизелми. Алексей Писошин бүген профильле министрларга мөрәҗәгать итте. Здесь Минстрой республики, Минзем имущество республики. Необходимо организовать работу муниципалитетов в данном направлении, так как в соответствии с градостроительным законодательством границы населенных пунктов и правила землепользования и застройки утверждаются органами местного самоуправления. Баршуга салган тагын бер мәселе – буш ятушы җирләр. Реестр идарәсе быел 17 меңләп участокны анализлаган. Выявлено 585 участков, неиспользуемых более 3 лет. 3 ел буе файдаланылмаган 585 участок ачыкладык. Закон бузучы 200-дән артык зат җаваплылыкка тартылды. Әлеге җирләрне контрольдә тоту җирле үз идарәләр карамагында, тик алар судка мөрәҗәгать итми. 100 төрле хезмәт, күп функцияле үзәкләр бүген чынлап та күп төрле. Тик чиратлар кимете булмый. Бигрәк тә Казанда, башкалада тагын 70-ләп кабул итү тәрәзәләре кирәк. Әлегә шимбе якшәмбе эшләүдә коткармый. Мы готовы даже разместиться в торговых центрах. Без сәүдә үзәкләре территориясендә дә эшләргә әзер. Тик шәһәр җитәкчелеге әле цоколь катларында гына урын тәкъдим итә. Көне буе ишексез, тәрәзәсез бүлмәләрдә халык кабул итеп булмый бит инде. Премьер-министр бүген башкала җитәкчелегенә биналар табу өчен тизләтергә кушты. Ә халыкка чиратларда утырмасы өчен мөрәҗәгатьләрне электрон рәвештә юлларга киңәш итә. Гүзәл Әлимова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Қазанның қойбір юлларында бұ күндерді отлап түгіл шуып ерейлер. Хәл ойруша ғадыл күтуі гвардия урамлары шатында қотлаулы. Кімдір қолға кірек олып, коммуналь қызметлер үшін башқарға мәжбүр. Біз шабалар. Тойғала құрнында қойшан юл болыр. Проблеманы хабаршыбыз Руслан Хысындинов үйренді. Казанның Гадыл-Кутуй гвардейский урамнары шатында жәяүләр менән шулай ышып һәм шуып йөрергә мәҗбүр. Юлга без каткан кыз җитүгә ел саен шулай интегәбез дип биредә яшәүчеләр. Исән калсам, рәхмәт. Исән сау өйгә кайтып җитсен. Ну зато травматология рядом. Бик начар юллар менә табынасы бар. Беркая да менеп тә булмый, шуып йөрибез. 62 яшьлек Илья Гайнановның һәр иртәсе баскыч стартудан башлана, ул урам җыештыручыда коммуналь хезмәткәрдә түгел, бозлы юллардан тәмам туйдык ди ул. Чиновники докладывают нам от ЖКХ, что они... Бу боз котламнары зурайганнан зурая, түрәләр тора коммуналь хезмәтләр бүлегендә штаттулы һәм финанслар җитәрлек дип чыгыш ясый. Әгәр дә борда тәртип тә икән, нишләп урамнар шундый хәлдә? Бу тротуарларны Совет районы урам себерүчеләре карап торырга тиеш, башкарма комитетта өлгерә алмыйлар дип аңлаттылар. Без территорияларны даими күзәтеп, тикшереп торабыз. Әгәр дә кимчелекләр бар икән, аларны төзәтергә һәм чистарту эшләрен ятынлы я көндез алып барырга йөклибез. Шамил Усманов урамында да шундый ук вазгыять үзегез күргәнегезчә, без ялтырап тора, ком да, тоз да, бер нәрсә сипмәгәннәр.
Ни ещё нормально тертипке китермилер бзло урамнардан халкатан купме интегап юрисе бзбу сураларна Казан башкарма комитетанан матбугат хизметине юлладак. Узган атнада қор көпеуді буран болды. Қазіргі уақытта қор қотлам орташа 30 сантиметр ташкил етті. Қызғанышқа қоршы тротуарларын жүйістіруші мақсус техникаға дефицит. Шулай құрамларын жүйістіруға автомобильдер құмашаулы. Барлық ризасыздықлар подрядшы ұйышмаға жеткірілі. Халық үмітін өзмей урамлар біздан арыныр деп шана, төрелер ісі ғадыл құты, гвардейский урамлары шатын бүгін түнлі шест тартабыз деп вәғді берді. Руслан Сындинов, Марат Сәйдгереев, Яңа ғасыр каналы. Акция еще не за. Казанның Адарацкий урамы 19-ші ерта тұрақ тізеліш кооперативі рейсі білен шмекерлер орасында зұр жәнжал. Мында үш сейлешілерден ұзып суғышуға қадар барып жеткен. Иш шунда ки, ертның бірінші қатындағы фатирларда кибіт яки моторлық салону ашып жіберушілерге тұрақ кооперативі башлығы ой сайын 10-15 мін сум ақша төлерге қоша. Енесі бұ жерлер ерта яшаушілерінің ортақ мілкі. Екі яқныда Фәйрүзе Мәжитова тыңлады. Вы за свои действия ответите в полной мере. Вы смотрите, что делает. Трок кооперативы рейси блин шмекерлер арасында мандай жанжал ершіға. Себебі оқшада. Кооператив рейси ертінің бірінші қотындағы фатырларына кибет иткен ішкуарлардан ой сайын 15 мін сум талап ете. Бизнесменнер ісі маны толауға тенгли, түлемелер. Жымға күні келгеш, ертен күрдім мен шундай халіні. Резиде Сафиулинның шаштарашқанасы ишігіне бұяу оғызғанлар. Май ойында тәрезелерін ватып бітелер. Ишік түбіне екі машина күм кетіріп аударғанлар. Бүгінгі күнде ақша бірнешікті ала алмағаш меннен. Ол мене шында мысқыл еті. Шақсы ішмекер Марат Саттаров өз фатырында ашқан моторлық салонын ябарға мәжбір бола. Тұрак кооперативіна үстеме 15 мүнгіні түлемегеш оның басқыштарын сөткенлер. Ишігіне юзақ ілгенлер. Кіртмейм сізні, түлегізді қима қойды. Қимаға Юзақ бір кітап қойды, әшкішін де бермей, ұзырға да бермей. Әлігі ұртта шундай 12 шақсы ішмекер бар. Ут, су, жылылық үшін ішмекерлерге қойлатырған мақсус тариф бойынша төлейлер. Бар тек ішік урамнан. Шының үшін ұрт кооперативі рейсі үстеме ақша сұрайды. Шот фактурларда ол фатыр үшін башқа шығымнар деп көрсетілі. Ежемесячно 15 125 рублей. На сегодняшний день 378 тысяч доставляет долгом. Ике курши, ике шахсы ишмекер. Бірсі бізену әбірлері сату кибеті, икіншісі чештарашқаны. Өзіңіз көріп тұрасыз, кибеттің басқышлары да бар, ішігі де, шынки оның хұжасы ой сайын кооперативка 10 мүн көлемінде оқша түләп бара. Чештарашқаның да шынды ұқ басқышлары бұла, лекен оны сүткенлер, ішігінде олып атқанлар, шынки оның хұжасы кооперативка оқша түләуден баш тарта. Татарстанның арбитраж суды ішмекерлеріні йоқлап шыға. Қорарда кооператив тәләп еткен 15 мүн законсыз дейлі. Ә кооператив рейсі есе мұның білән келішмей. Ол Татарстанның конституцион судына мүрежағат еткен. Если даже Путин вмешается в эти отношения, я все равно их всех снесу. Мы пригласим бульдозер, всю ответственность возьмем на себя, просто в один вечер все снесем бульдозером. Юристлар ісі кооператив білі ішмекерлер орасындағы бұл низаққа бары тек сұтқына нұқта құя оладейлер. Тұрақ болмаған фатырларда яшаушылар өз кебітлеріне нешік түркіріге тейіш бетінді. Басқышларын сүткешалар нешік түркіріге тейіш сұң. Мұнда ұртта яшаушы халық әм ішмекерлер орасында олтын ұрталық табарға керек. Ішмекерлер ісі ғаділлік үзіліп прокуратурыға мүрежа Татарстан табиғатын кем нешек сақлаған? 1 миллион 200 мың татарстандылар юлларға, йыртларға, әмәлерге чықтылар. Экология илына нәтижелеріне республика предприятиялары, жамағат ишмалары, хам актив гражданлар білен бірге Лейсан Сабирова ясады. Ирод болса, шунды болсын. Олар 2 кішіні өлімнен алып қолған. Мені полицейскелер келіп жетмесе, Үлген де бұларлар еді, Алла сақласын. Полиция қызметкерлерінің батырлығы тұрында Фәйрүзе Мәжитова. Кнауф немец компаниясы Татарстанда эшләячәк. Бүген бу хакта хөкүмәт йортында Татарстан президенты хәбәр итте. Кнауф Алабуга икътисади зонасында инде эшләп килүче Армстронг Америка предприятиесе белән кушыла. Шул рәвешле немец компаниясы брендын яңартып, халыкара бизнес булдыра. Рөстәм Миңнеханов бүген шулай ук General Electric компаниясының Россия һәм Бәйсез дәүләтләр берлеге илләре буенча директоры белән очраша. Нефть, газ, энергетика, машина төзелеше, азык-төлек сәнәгате предприятиеләре җитәкчеләре өчен киңәшмә уздыру хакында фикер алыштылар. Ул Казанда үтә. Сөз Татарстанда цифрлы үзгәрешләр кертү планнары хакында да барды.
Татарстан әйләне тирәне саклауда үрнәк күрсәтә бүген республикада экология елына нәтиҗә ясадылар. Казанда иң-иңнәрне эко-лидер республика конкурсында билгеләп үттеләр. Бүләкләнүчеләр арасында сәнәгать оешмалары да, мәктәп бакчалары да, хәтта 74 яшьлек әби дә бар. Табигатьне саклау өчен кемнәр нәрсә эшләвен Ләйсән Сабирова күрде. Группа компаний «Таиф». Нефть шығару хам нефть химиясы санағатында «Таиф» бірінші. Бұл бөлек айрым алғанда «Таиф» НК предприятиясында шестарту жайланмасын үшлетіп жіберген үшін. Бұл Түбән Кама нефти химда хам Қозанур синтезда яңартылған шестарту жайланмалары совқа кіртілді. Яқын арада Салават көпірі микрорайонда яшаушыларыны шеста сублента мейті үшін насос станциясы құшылашақ. Республика предприятиялары экологиға 10 миллиард сум ақша тұтқан, шуның 6 миллиарды «Таиф» компанияларына тур келе. Перед тем, как запускать тот или иной инвестиционный проект. Яңа инвестиция проектын башлап жибергенде, беренче чираттагы экология куркынычсызлыгы бәйләнә. Максат предприятиеда иң яхшы тәҗрибәне куллану. Бу тайф компаниялар төркеме предприятие җитәкчеләренең җитди позициясе. Атанекада почрак калдыкларны үлчи торган датчиклар куелды. Әлеге проект өчен алар республика конкурсында абсолют лидер. Я хочу поблагодарить наших Татарстандагы коллегаларга экология елы кысаларында башкарган актив эшләре һәм урта хезмәт өчен рәхмәт белдерәсе килә. Бу юнәлештә сез әйдәп барасыз. Үз ишек алдындагы эмәдән башлап район, шәһәр күләмендә узган чараларга һәр өченче татарстанлы чыккан. Яшел фитнес халык контроленә кушылды. Василя Микрукова бөтен чалы халкын шөпләмәскә өйрәтә. Мин аларның жүрәкләренә мәхәббәт соласым килде и алар мине ишетәләр. Предприятиеләр, гражданнар, алар бу конкурсына китеп тормыйлар. Сания ханым, без аларга эчкенелек килгәч, Сания ханым безнең белән менә шундый чыгышка, шундый конкурска барасызмы икән, елап та җибәрде. Чөнки ул безне китмәде. Ә без шуны беләбез, ул һәр субботникка, һәр эммәгә үзе чыга икән. Һәр чара журналист каләме, телевидение камерасына эләкте. Бүләкләнүчеләр арасында Яңа ғасыр телерадио компаниясе дә бар. Без экранга чыккан сюжетлар өчен билгеләп үтелдек. Экология елы тәмам. Киләсе ел Россиядә волонтерлар елы. Бу юнәлештә дә Татарстанның тылы көчле. Экологик хәрәкәт 6500 яшь кешене берләштерә. Татарстанда чиста була. Ләйсән Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Ике кешене үлемнән коткарганнар төнге кизү торганда Чаланың ішкі эшләр бүлеге полиция хезмәткәрләре Данис Дәүләтов белән Айсаф Камилев чын батырлык күрсәтә. Алар янгын сүндерүчеләргә хәдәр үк ут чыккан фатирга килеп җитә һәм аның аңын җуйган ике ир кешене ут эченнән алып чыга. Фәрүзә Мәҗитова каһарманлык күрнәкләре турында. Приняли, выдвигаемся. Янгын турындагы хәбәрне полиция бүлегендә төн уртасында алалар. Кизү торучы сержантлар Данис Дәүләтов белән Айсаф Камилев шунда ук гадәттән тыш хәл урнына юл тота. Алар барып җиткәндә энтузиастлар бульварындагы йорттагы фатир ут эчендә була. Зашли, лежал на полу человек. Керде идәндә бер кеше ята иде, аны һавага алып чыктык, аннары тагын фатирга кердек, бөтен бүлмәне тикшереп чыктык. Аш бүлмәсендә тагын бер кеше бар иде. Янгын чыккан фатир бүген менә шушы хәлдә. Шешәләргә караганда хуҗалары бәйрәм иткән булса кирәк. Тәмәке төпчекләре идәндә ята. Янгын чыгу сәбәбен дә шуннан чамаларга була. В зале увидел очаг возгорания. Тур бүлмәдә идән киләме яна иде, мин юуны бүлмәсеннән су алып килеп септем, шулай янгынны сүндердек. Ә полициягә янгын турында уяу күрше апалары хәбәр иткән, алар төтен исен сизеп алган. Дым через щели вали, значит. Ишек янына килдек, аның бөтен ярыгыннан төтен чыга иде, ишекне көчкә ачтык, аннары шыннан да янгын икәнне күргәч, полициягә шалтыраттык. Бу безнең бульвардагы полицейскийларга бик зур рәхмәт, чөнки вакытында бик тиз килеп җиткәннәр, һәм инде аларны ике өйдә бит инде квартирада ике кеше булган, һәм аларны сөйрәп чыгарып, алар коткарганнар. Каждый сотрудник бы так бы сделал лучше. Хезмәтенә тугры калып, үз бурычын намус белән үтәү нәтиҗәсе шундый. Әлеге ике яшь хезмәткәр булмаса, янгын бик зур фаҗигага әйләнгән булыр иде. Фәрүзә Мәҗитова, Илшат Аюпов, Альберт Шафигуллин, Яңа ғасыр каналы. Чистайда 155 фатирлы яңа йортны кулланылышка тапшырдылар. Ур авария хәлендәге торак федераль программасы буенча төзелгән. Балалар бакчасы һәм хастахана әлеге йортның янында гына. Киләсе елда биредә мәктәп төзү планлаштырылган. Федераль программа буенча быел Чистай шәһәрендә 4 йорт фатир хуҗаларын кабул иткән. Әлмәтлеләргә яңа йыл бүләге шәһәрдә балалар өчен Снежность хәйрия театр фестивале башланды. ЧТПЗ компанияләр тарафыннан оештырылган проектның 15 еллык тарихы бар. Әлмәттә ул Татарстан хөкүмәте ярдәме белән 7-нче тапкыр узды. Әлмәттә яшәүче Ләйлә Сафиева тамашага 3 баласы белән килгән бәйрәмдә ел саен катнашалар. Аны мауыктыргыч ял һәм тәрбия чарасы буларак үз итәләр. Узган ел өчен гончик карадылар, нечкә бил спектакле карадылар. Быел да шулай күңелле итеп, матур итеп, сәнгатькә якынаеп бәйрәм үткәрәбез.
Хайрия фестивалінда нәнін томошашыларына Оренбург музыкаль комедия театрының «Алинкин цветочек» мюзиклы білін сейндірділер. Ұлтонылған әсерге негізленіп қойылған. Томошаға 20-ден артық акциор жәліп етілі. Музыканы тонылған композитор, Россияның холық артисті Максим Дунаевский озған. «Алинкин цветочек» мы привезли не случайно. Хайрия проектында қотнашу біздің үшін зур дәреже. Бұларға бәхет бүлек етесі келді. «Алинкин цветочек» әкиетіне мүрежағат етуімізде юққа түгіл. Оны біздің яқташ Сергей Аксаков ижат еткен. Бұл репертуарымыздағы ең яқшы спектакль. Любовь, добро, все самые прекрасные чувства. Мәхәббәт һәм мәрхәмәтлелек кешегә хос иң әйбәт сыйфатлар. Балаларға шуны күрсәтәсе килә. Спектакль нигезендә шул ята. Снежность фестивале Әлмәттә инде 7 ел уза. 20 меңләп балага кабатланмас бәйрәм мизгеләре бүләк иткәннәр. Ә Урал һәм Идел буе төбәкләренең мәдәни тормышында ул саллы чарага әверелде. Яңа ел алдыннан ЧТПЗ төркеме балаларға мөгъҗиза бүләк итәргә тели. Фестивальне көтү балалар. Билетлар да тиз арада таралып бетә. 1-2 көн кала артык билет юкмы дип шалтырата башлыйлар. Димәк, без эшләгән эш кирәк дигән сүз. Фестиваль көннәрендә Алмаз предприятиесе яшьләре, Татарстанның киләчәге һөнәри көллияте студентлары, физик мөмкинлекләре шикле балалар мәктәбендә укучылар белән иҗади очрашулар да узды. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыклары минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Хоккейчыларның уңышлы сериясе дәвам итә. Чираттагы уен кайда үтәчәк? Чираттагы уен Түбән командасында үтәчәк. Татарстанның ике хоккей командасы очраша. Нефтехимик үз безнең кабул итәчәк Ак-Барсны. Уңышлар телибез. Әй, җиңү теләп калабыз. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу-программалары белән 9 февраль Түбән Новгородта, 10 февраль Космос залында, 2 концерт, 11-е Санкт-Петербургта. 20-сеннән 30 декабрьгә кадәр Кариб театрыннан яңа ел күчтәнәше, яңа тамашалар. Уян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте спектакленә һәм Кыш бабай белән бергәләп әкият дөньясына рәхим итегез. Мәскәүнең Никулин циркы тәкъдим итә. Карина Артур Багдасаровларның яңа ел программасы. Планета Унеш. 29 декабрьдән башлап Казанда. Татнефть аренада көтәбез. Ришат Хватуллин. Яңа концерт программасы. 7 гыйнвар Мирный. 8 Юдина. 9 Лоеш. 10 Яшел Үзән. 11 Юнус Мәдәният сарае. 18-19 Орша. 22-се 23 Балтач. 24-е 25 Соба. 29-е 30 гыйнвар Кукмара. В Белке супер предложение. Все шубы и дубленки можно забрать без денег. Приди, выбери и оформи рассрочку без первого взноса и переплаты. Белка, Татарстан 7. Иномарка по цене отечественной? Да, если это Datsun. В декабре с новогодней скидкой до 80 тысяч рублей. Звони в автоцентр «Марка». 4-5-3-7. С 17 декабря по 15 января скидка 15% на 15 услуг в городской стоматологии. Качество доступное всем. Нужен новый автомобиль? Приходи, поторгуемся. Новогодняя скидка на Nissan 250 тысяч рублей. И это не предел. Звони в автоцентр «Марка». 4-5-3-1. Татарча көрәшне Япониядә тәкъдим итәчәкләр. 2018 ел Россия һәм Япония ел дип игълан ителде. Аның кысаларында күп кенә чараларның узуы көтелә. Россиядәге милли спорт төрләрен шул исәптән татарча көрәшне дә тәкъдим итәчәкләр. Россия президенты Владимир Путин профессиональ һәм мастер-класс спортны киң җәелдерүне һәм Россиядә халыкара ярышлар оештыруны төп максатларның берсе булуын ассызыклый. Ә Казанда бу көннәрдә тэквондо буенча җиңүчеләрне ачыкладылар. Тэквондо ярышында иң мавыктыргыч күренешләрнең берсе ул командаларның кара-каршы очрашып көч сынашулары. Әлеге мавыктыргыч юнәлеш спортчылар һәм тамашачылар арасында елдан ел күбрәк популярлык казана. Без әле 2-нче ел генә Динамо обществында эшли башладык бергә. И сразу алдык уже бу мероприятиене. Бүгенге көндә 100-дән артык участник монда, 20-дән артык регионнар. Без моны в дальнейшем единый календарь Гакерте, присвоение лар, мастера спорта лар ясап и зур соревнования джиткеребез дегу элеменде. Потому что бездин битинде тэквондо бетен регионда бар и Динамо тоже самое бетен регионда бар бездин. Озанда иң югары нәтиҗә күрсәткән спортчылар алдагы ярышларга сайлап алына. 2018 елда башкалабызда тэквондо буенча Европа чемпионаты узачак. Ярыш нәтиҗәләре буенча республика тэквондочылары исәбендә 6 алтын медаль. Татарстан спортчылары командалар арасында беренче урынны яулады.
Иртегә Татарстанның ике хоккей командасы «Нефтехимик» белән «Акбарс» түбән команда җиңүшенә ачыклаячак. Искәртәбез, узган уенда «Акбарс» үз бзында «Сулайтулаев» командасын җиңгән иде, нәтиҗә 2-1. Сирен тавышына берничә секунд кала Данис Зарипов җанатарларны җиңү голы белән шатландырды. Ә «Нефтехимик» үз сиратында 2-0 күрсәткеч белән кунакта «Сочи» командасыннан өстен чыкты. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән-сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Һава торышына иганачысы сезнең теләкләрегез буенча. Җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Тиз арада сезгә кирәкле үшәндә сыйфатлы шкаф купе ясап бирә. Шкаф купенең эш дөбрәктен китерү һәм җыеп бирү бушлай. Бары тик декабрь аенда гына ДМ мебель паролен әйткән очракта шкаф купегызга өстәмә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Данил Мастер, Казан, Восстание, Рамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Для тех, кого ждут дома. Для тех, кто привык ждать. И всем, кто не ждет, а дарит радость близким. Новогодний кредит 12% от банка «Восточный». Топшырны иганачысы «Восточный банка». Яқынарын сендерге яратушылар үшін, яңа ел байрамына елына 12% кредит тағдым ете. Сізіні Қозандағы ТОЖ-2Z 15, Пушкин Урамы 54, Зорги 11-бі адреслары бойынша көтіп қалалар. Яндекс погоды сервисы мәгълүматы буенча, көньяк шығышта бүгілмә бауылы ұзынақайда ояз һәм яғын-шымсыз. Температура 9 градус салкын. Дөнья көншығышта төмән кама октаныш шалабуғада алмашыны шамылытлы хава көтілә. Қор бұл ихтимал температура 13 градус. Дөньяқта Минзәлә әгірші Менделеевскеда ойзы шамылытлы хава. Урны білән қор бұл ихтимал температура 12 градус салкын. Дөнья күнбатышта орша Кукмара Болташта қорлы температура 13 градус. Күнья күнбатышта Бұлғар Бош Украледә қор бұл ихтимал температура 8 градус салкын. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда озы шамбылытлы хава, урны белән қор көтілі, температура 11 градус салкын. Алда көннәрдә біраз ғына жылыда, шулай қорлы болашақ. Иғтибар Қозында тоғын бір Луидор газ автоузәге ашылды. Газ автомобилін әлікігі бәйге сатып алырға ашығыз. Ашық урамы 7-ші йорт. Телефон 202-38-88. Газ Луидор открыл новый автосалон. Успейте купить на выгодных условиях. 0% первоначальный взнос. Ваш газ на Гашика у нас. Автоцентр Газ Луидор Казань. Улица Гашика 7, Сибирский тракт 59. 202-38-88. Яңа елға нәрсә бүләк итәргә белмейсезме? Кукмара сәүдә маркасының заман шаһа матур ашсу савыт сабасы һәрбер идә алыштыргысыз бүләк булыр. Кукмара белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны Кукмара белән каршылагыз. Кукмара металл савыт саба заводы Россиядә эртеп куелган колан аслы алюминий савыт саба җитештерүче әйдәп барыш завод. Бирдә 4 артык төр товар бар. Ябыштырмый торган һәм декоратив катлаулы савыт саба. Туризм белән ял өчен кирәк-ярак. Икмәк пешерү өчен савытлар һәм башкалар. Башкалабыз Казанда шулай ук карлы. Температура 11 градустан 13 градуска кадәр салкын. Көньяктан талгын җил. Атмосфера басыметры көмеш бағнасының 764 мм-ндә шикел итә. Һаваның чагыштырма шыдымлылыгы 89%. Магнит бураны бул ихтимал, үзегезне саклагыз. Юлларда шулай ук бузлавык саклана. Ихтибарлы һәм сак булыгыз. Топшыру ахырында сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмәт. Һава торышына игнашысы ОО «Акбарс недвижимость». Казанның популяр торак комплексларыннан 500 000 файда белән фатирлар тәкъдим итә. Барлык мәгълүматны 295-77-77 телефон номеры буенча яки «Акбарс» сызыкча домнык.ру сайтына белергә була. Распродажа года в «Акбарс недвижимость». Скидка на квартиры от 500 000. Звоните прямо сейчас. 295-77-77. Такие цены только раз в году.